Hayırlı kеш Müslim телевидениесінде яңалыклар чыгарылышы бүгін сізні мен Рәмилә Сәләмова сәлемлейм. Узып барушы атнаның мөһим вакыйгалары турында кыскача. Онытырга хакыбыз юк. Мемориаль комплекста хәрби хәрәкәтләрдә катнашучыларның истәлегенә һәйкәл ачылды. Хуш мәктәп районыбызда чыгарылыш кичәләре үтте. Күңел һаман 18-дә районыбыз өлкәннәре Сабан туйга җыелды. Хәзер шушы һәм башка вакыйгалар хакында тулырак. Рәсми статуска ия булмаса да календарь битләрендә тагын бер истәлекле көн барлыкка килде. Ул сугышчан хәрәкәтләр ветераннары көне. Ул һәр елны 1 июль көне билгеләп үтелә. Рәсми булмауына карамастан, сугышчан хәрәкәтләр ветераннары көне елдан-ел әһәмиятлерәк була бара. Müslimdə әлеге көн 2-нче тапкыр зурлап билгеләп үтелде. Тантаналы чара сугышчан һәм хезмәткә адам мемориаль комплексында узды. Чарада Müslim егетләре белән бергә, алар белән күрешү һәм бергәләп хезмәттәшләрен искә алу өчен күрше Актаныш һәм Сарман районнары хәрби бәрелешләр ветераннары да килгән иде. Безнең илдә халыкның имен яшәве, анда законсыз корал, наркотиклар кирмәү буенча һәм гомумән илебезнең тынычлыгын саклау буенча сез инде зур өлеш керткән солдатлар. Мемориаль комплекста Чечен Республикасында барган хәрби бәрелешләрдә батырлар һәлак булган һәм хәрби сугыш хәрәкәтләрендә катнашкан егетләр хөрмәтенә ясалган стелланы да тантаналы ачу чарасы узды. Хәрби хәрәкәтләрдә катнашучыларның район иҗтимагый оешмасы җитәкчесе Айдар Гыйбадуллин сәламләү сүзендә яңа стелланы төзүдә һәм урнаштыруда катнашкан һәр кешегә рәхмәт сүзләрен җиткерде. Рәхмәт әйтеп китәсем килгән кунакларга, безне уважай итеп инде шушы бәйрәмне оештырган администрацияга, безне хөрмәт итеп килгән кунакларга барыгызга бәйрәм белән рәхмәт. Актаныштан килгән Чечен сугышы ветераны Вазыйх Харисов та һәр вакыт аралашып яшәргә чакырды. Бергәләп шушылай аралашып, бер-беребезгә бер-беребез белән шундый чараларда катнашып, бер-беребезгә кунакка килеп, шулай бергәләп яшәргә язсын. Стелланы каплаган япма ачылгач, хәрби хәрәкәтләр ветераннары һәм чарада катнашучылар чәчәкләр салдылар. Актаныштан килгән Чечен сугышы ветераны Айнур Касыймов һәм яшь җырчы Рөстәм Газизов үзләренең җырларын бүләк иттеләр. Мин башта армияда служить яшь ягадан соң милиция хезмәте, милициядән соң безне Чечняга җибәрделәр. Чечня үдебет монда командировка җибәргәннәр. Бутай госпитальдә яттым идем. Расадага әләкләш. Үдебетнең нигә инде. Анда үлгән малайлар булды инде. Нәмә шатасың? Тормыш һәрбер кеше үде язган бит инде. Авырлыкларын авыр сугыш, окоп тормышы шәккенә җиңелрәк булсын. Беләм җиңел түгел инде үткән, әзгенә булса да күргән әйбер дип әйтте, шулай да аларга инде исәнлек, саулык, көткән кешеләр кырына тизрәк әйләнеп кайтулар. Дөньяда тынычланган көтәбез инде. Шунысы гына бәйрәмнәрне ансымнан шул бергәләп иштырганда тагын күңелрәк булсын дип өметтә калам. Безнең өчен инде ул мин үзем Сарман районыннан Нижиневодта внутренние войска спецназда служить иттем. 94 елда инде безне Чечняга алып киттеләр. Аннан соң инде 96-да увольняться иттем. Бүгенге көн безнең өчен иң мөһим көн инде, потому что ветераны боевых действий без аны ел сайын теге армиядан кайткачта истә алайык инде. Ел сайын үзебез Хәрби хәрәкәтләр барган вакытта япь-яшь булган 18-19 яшьлек егетләр бүген инде күпкә өлкәнәйгән, чәчләренә шал йөгергән ир егетләргә үрелгәннәр. Әмма аларның һәр кайсының күңелендә моннан 300 ел элек булган вакыйгаларның һәр мизгеле, һәр күренеше яши. Фәридә Гайнтинова, Динар Нуртдинов, Müslim телевидениесе. Контракт буенча хезмәт итү җитди ир егетләр эше. Бүген 18 яшьтән алып 65 яшькә кадәрге ир-атның һәр кайсы контракт төзеп хезмәт итә ала. Батырлар өчен һәрдаим укулар уза. Хезмәт юлында да һәр вакыт ярдәм кулы сузыла. Контракт төзеп хезмәт итү тәртибе турында тулырак киләсе сюжетта. Кичә Müslim районыннан 7 егет Россия кораллы көчләренә контракт нигезендә хезмәт итәргә алынды. Аларны озатырга килгән район башлыгы урынбасары Азат Әхмәтҗанов һәрберсенә рәхмәт сүзләрен җиткерде. Исән-сау әйләнеп кайтырга, җиңү белән әйләнеп кайтырга, һәм инде хәбәрдә булырга, мөмкинлек булган сайын туганнарыгызга, дусларыгызга хәбәр биреп торыгыз. Һәм исән-сау әйләнеп кайтыгыз.
Егетлер Казанда урнашкан приют җыелу пунктына юл алды. Регистрация үткәннән соң Казаннан алар хәрби частьларга озатыла. Егетләргә тормыш өчен барлык кирәкле әйберләр монда бирелә. Моннан тыш районнан да аларга махсус рюкзак тутырып җибәрелә. Контракт нигезендә хезмәт итәргә теләк белдерүчеләр көннән-көн күбәя. Июнь-июль айларында аларга бер тапкыр бирелә торган түләү дә артты. Россия армиясендә мондый шартларда хезмәт итәргә теләүчеләргә муниципаль дәрәҗәдә дә ярдәм күрсәтелә. Махсус хәрби операциягә Мөслим районыннан даими егетләребез, абыйларыбыз озатылып тора. Инде атна сайын безнең районнан 6-7 егетебез китә. Махсус хәрби операция территориясына алар инде безгә интернет аша мөрәҗәгать итәләр, госуслуга аркылы алар инде безгә безнең баннерларны күреп телефонга шалтыратып мөрәҗәгать итәләр. Күбесе инде үзебезнең кыра килеп сөйләшеп, аңлашып, инде махсус операция узатылган урыннарга озатылалар. Махсус хәрби операциядә хезмәт итүчеләрнең гаиләләре дә җитәкчеләрнең һәр даим күз уңында. Дәүләт тарафыннан аларга күп төрле ташламалар гарантияләнә. Моннан тыш җирлек муниципалитет дәрәҗәсендә һәрберсенә адреслы ярдәм күрсәтелә. Мәктәптә балаларыбыз, аларның әтиләре махсус хәрби операциядә икән, алар мобилизация буенча киткәнме яки контракт төзеп киткән бушка балалар кайнар ризык белән охшатылалар. Урман ил лагере эшли, балаларыбыз бик теләп ял итә. Менә беренче смена шушылай безнең үтте. Анда да без шушы иң беренче чиратта махсус хәрби операциядә әтиләре булган балаларны без шушында ял иттерәбез. Тормыш булгач төрле моментлар була. Менә юридик ярдәм күрсәтүдә безнең караган ниндидер вопрослары бар икән, безнең инде юридик отделыбыз бар, мөрәҗәгать итәләр, аларга тиешле консультацион ярдәм күрсәтелә. Бүген илебездә яшәүче һәркем ватан иминлеге турында уйлый. Бу иминлек сагында торган батыр егетләргә исән-имин җиңү белән әйләнеп кайтуларын телибез. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Махсус хәрби операция япь-яшь егеттән кыю иратка әверелеп кайта торган чыныгу урына хезмәт итүчеләр арасында яраланучылар да булырга мөмкин, ләкин бу борчылуга сәбәп түгел. Батырларыбыз ышанычлы табиблар кулында. Попробуем улыбнуться обе стороны. А теперь попробуйте только пораженную сторону улыбнуться. Фаня исемле позывной алган Фәнил битен өр-яңадан сизәргә өйрәнә. 8 ай буена ул йөзенең сул ягы белән бер нәрсә дә эшли алмый. Чагыштыру өчен бер ай элек Фәнил менә шундый булган, ә монысы хәзер. Как прикосновение? Прямо она по всему этому бежит уже. Током. Да, ток такой идет. Ну, рана уже зажила, хорошо, рубец мягкий. Ну, у меня сейчас, да, и жевать полегче стало. Татарстан табибларына элеккәнче сыйык ризык кына ашый алган. Хәзер инде чынаяктан да эшә ала, әмма икенче кул белән үзенә ярдәм итәргә кирәк әле. Прикрываю эту сторону, левую сторону, чтобы у меня не вытекало. Да, еще пока мало времени прошло после операции. Вот ждем, что восстановится. Махсус хәрби операциягә Фәнил үзе әйтүенчә ирекле мобилизация белән киткән. Яше 48-га җитсә дә, ул инде бабай булырга өлгергән. У меня есть внук, у меня есть внучка, у меня 2 сына. Я хочу, чтобы они жили спокойно, мирно в нашей стране. Мондый мобилизация белән ул үзенең туган шәһәре Түбән Камадан Авдеевка юнәлешендә киткән һәм узган елның ноябрь аенда җитди яраланган булган. Лица не было, скажем так. У меня осколок залетел отсюда, раздробил челюсть, вырвал все внутренности, череп раздробил и залетел туда. В Москве я пролежал 20 дней, они меня как бы систему, там укол делали, и отправили в Питер через 20 дней. В Питере уже 2 операции, вот, вытащили все осколки, как бы, и отправили сюда уж, в Казань, в свой регион. Дальше продолжать лечиться. Время покажет уже, как дальше пойдет. Вроде все, нервы соединились, все. Молодцы вот врачи, да, они уже выровняли, уже много чего сделали. Ну, жду уж. Охота чудо, ну, тут только уже врачи помогут. Ну, то, что вы уже говорите, это, наверное, чудо. Это да, это очень чудо, это чудо из чудес, да. Ул туктаусыз сөйләде. Ни сөйләгәне бик аңлашылмый. Фәнилгә бигрәк тә Ф һәм В авазларын әйтергә авыр. Аның әйтүенчә, табиблар аны барыбер аңлаган. На нашей базе происходит до 25 оперативных вмешательств в день. Из них порядка 5-7 операций – это микрохирургического профиля. В основном этим лечением этих заболеваний занимается микрохирург. Но здесь, ввиду того, что травма настолько обширная,
Мы задействовали нейрохирурга для переподключения этих нервов, чтобы восстановить не только одну часть лица, но чтобы и работали и глаза, и мышцы щек. У него полностью левая сторона не поднималась, угол рта полностью не было мимики, и глаз не сгибался, не разгибался. Положительная динамика, импульс по нерву улучшился. К сожалению, мы не можем сказать, до какого объема будет восстановление, но то, что уже есть положительная динамика, очень радует. Но улыбаться он сможет? Нельзя сказать, до какого объема он сможет улыбаться, но что лучше станет, это точно. Бұл вақыт ішінде Фәнилге туғаннары ярдәм еткән, алардан башка авыр булыр иде ди ул. Нәрсә турында хыялланасыз дигән соравыбызга Фәнил үзенең авыртуларын бер кайчан да искә төшермәслек итеп онытырга теләвен әйтте. Чтобы все закончилось и все домой вернулись. Живы, здоровы. Вот это мечта. Какого молодец, вы мечтаете не о себе? Я жив-здоров. Рауль Макминов, Гульназ Жалилова, Динар Тунтиров, Муслим телевидениесе. Безнең редакцияга райондашларыбыздан төрле мөрәҗәгатьләр килә. Муслим авылының кооператив урамы 160-нчы йортында яшәүчеләр язгы көзге чорда көчле яңгырлар яуганда подвалларын су керүдән җәфа чигәләр. Соңгы яуган көчле яңгырлардан соң бу юлы да йортның подвалына су тулган. Урыннан хәбәрчеләребез репортажы. Йортның подвалына су керү хакында бу йортта яшәүчеләр берничә тапкыр район инженерлык шелтәрләренә дә, торак миликчеләр ширкәтенә дә хәбәр иткәннәр. Әмма нәтиҗәсе генә күренми. Безнең иҗат төркеме барган көнне дә йортның подвалындагы су шул килеш иде әле. Язга башлангачтында кар эри башлау белән су тула инде гел. Хәзер дә йөзеп йөрмәле бер ай менә хәзер гел тирән чакыр үзегез дә карап чыктыгыз инде. Суның подвалга керү сәбәбен йортта яшәүчеләр төрлечә аңлаталар. Беренчедән, йортның атмосферасы бөтенләй юк. Икенчедән, түбәдән төшкән сулар турыдан-туры йортның нигезенә агып төшә. Су агу өчен турбалар да урнаштырылмаган. Байтактан төзекләндерү эшләре дә үткәрелмәде диләр әлеге йортта яшәүчеләр. Ремонт ясалмаганына да инде 30 елдан артык. Бер ремонт күргән үй түгел инде, дом түгел инде. Ниләр юк инде, атмосфера юк инде. Шушуннан тула. Шул bütün türlük dom түгел инде бу. Шакыртта кишәгенәк ышланкылар белән, помпа белән әзрәк суыртылар да бер 15-20 минут помпа янып чыкты дип кайтып киттеләр. Шуннан соң эзләр дә юк. Шуннан соң эзләр дә юк. Инде кошаннардан бирле әйтеп карыйбыз, инде тыңламыйлар алар безне. Подвалга кергән су кайбер урыннарда җиргә сеңә башлаган. Йортта яшәүчеләр бердән бер көнне йортыбыз ишлеп төшмәсә ярар иде дип борчылалар. Подвалдан менгән артык дымлы һава исе өйләргә дә керә башлаган. Әмма аларның борчылуын күрүче дә, зарларын ишетүче дә юк. Халыкта балык башыннан ширей диләр. Әмма койрыктан башланган ширекнең дә бер көнне башка барып җитәчәге көн кебек ачык югыйса. Фәридә Гаентинова, Динар Нуртдинов, Муслим телевидениесе. Дәвам итәбез. Узган атнада районыбыз мәктәпләренең чыгарылыш сыйныф укучылары белем алу турында аттестат алдылар. Районыбызның орта белем бирү мәктәпләрен тәмамлаучы 49 укучы 11 ел дәвамында белем алган мәктәпләре белән хушлаштылар. Чыгарылыш кичәсендә безнең иҗат төркеме дә катнашты. Укучыларның чыгарылыш кичәсе быел район мәдәният йортында узды. Залга бер атлы Муслим лицейы, Тукай исемендәге Муслим урта мәктәбе, Муслим гимназиясы, Күбәк һәм Михайлов урта мәктәпләре чыгарылыш сыйныф укучылары урын алдылар. Бәйрәм белән тәбрикләү, олы тормыш юлына аяк баскан егет-кызларга ихлас теләкләрен җиткерү өчен район башлыгы Альберт Хуҗин да чарага килгән иде. Бу залда утыручы һәрбер бала, һәрберегез уникальны. Бер-берегез бер кемгә дә ошамаган. Һәм сез бер кашында кемгәдер ошарга да тырышмагыз. Менә сезгә Аллаһ Тәгалә шул хәтлек җыеп биргән, менә син нинди бүгенге көндә булырга тиеш, менә шул әйберне шуңа күрә бер кашында бер кемгә дә карамагыз, бер кем белән бер-берегезне чагыштырмагыз. Һәрберегезнең үзегезнең юлы язылып куелган, тырышлык кирәк, белем кирәк һәм иң ныгы инде теләк кирәк. Район башлыгы укуда аеруча зур уңышларга эрешкән 9 укучыга алтын медальләр тапшырды. Бердәм дәүләт имтиханыннан 100 баллга ия булган Муслим гимназиясе укучысы Елена Бариевага, аның әти-әнисе Лейсан һәм Ларис Бариевларга, укытучысы Венера Семеновага рәхмәт әйтеп чәчәк буйкаттары бирде. Мин дә бәләкәй чактан бирле үземне табиб итеп күрәм. Һәм минем әбием дә табиб, шуңа мин уйлыйм, табиб ул бик кирәк.
һәр вакытта да кирәк булган профессия. Әле теге факультетларын бик карамадым. Я стоматолог, я хирург булырга уйлыйм. Минем укытучыларым, дусларым мине һәр вакытта да поддерживали. Бүтән минем башлангычларда да бер әшәке сүз ишеткән булмады укытучыларымнан. Минем укытучыларыма бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Чыгарылыш укучыларын район мәгариф идарәсе җитәкчесе Лилия Хабибуллина да тәбрикләде. Укучыларга алдагы тормышта бары ак юллар теләп, әти-әниләргә һәм укытучыларга рәхмәт сүзләрен җиткерде. Ул шулай ук укуда нәтиҗәле күрсәткечләргә ия булган 12 укучыга көмеш медальләр тапшырды. Нинди генә уңышлар, дәрәҗәләргә ирешсәгез дә, Шишмәнең башы, мөслимебез, туган авылыгыз, мәктәбегез, укытучыларыгызны, дусларыгызны һәм сезне тәрбияләп үстергән әти-әниләрегезне бер кайчан да онытмагыз. Әти-әниләр исеменнән рәхмәт сүзләрен һәм теләкләрен җиткерергә Рамил Мөхсинов һәм Гөлгенә Минхажева сәхнәгә күтәрелде. Сезнең өйләрнең, безнең йөрәкләрнең ишек һәр вакыт сезнең өчен ачык, һәммә юлга түгел. Безнең Мөслим районыбызның олы капкасы сезнең өчен һәр вакыт ачык. Укып бетереп, профессионал булып, кайтыгыз Мөслимебезгә. Бергәләп Мөслимнең данын тагын да арттырыйк. Шара барышында чыгарылыш сыйныф укучылары үзләренең кызыклы тамашаларын күрсәттеләр, җыр биюләрен тәкъдим иттеләр, флешмоб күрсәттеләр. Күңелдә булганы хәзер. Мин хәзер Чаллының укытучыны институтына заявка бирдем инде. Шунда планирую. НГПО дип атала. Мәктәп елларын нинди хатирәләргә исеңдә калды? Күңелле булдымы, күңелсез булдымы? Бик күңелле. Моны мәңге онытмаячакмын мин. Иң рәхәт чак шул мәктәп чагы инде. Мәктәп еллары бик матур хатирәләр белән калды. Моңсу да, күңелле дә үтте. Миңа бик ошады. Киләчәктә елларыбыз уңышлы булсын. Мәктәп елы әлбәттә иң куанычлы мизгелләрнең берсе минем өчен. Һәм әлеге бәйрәм бик дулкынландыргыч. Мин бүген җырладым. Әлеге җырны мин бүтән чыгарыш укучыларына багышладым. Һәрберебезнең үз юлы, һәрберебез ак болытларга омтылырга тиеш. Баланы олы юлга чыгарып җибәрдек, менә 11нче сыйныфны бетерде. Аллага шөкер. Конечно, авыр инде. Авыр. Әти-әни нигезеннән ойларга китәр микән? Иптәшләре кем булыр микән? Яхшы юлларда йөрсен. Исән сау булсыннар. Үз юлын табып, һәр вакытта туган йортка кайтсыннар. Балалар бик моңландыргыч, бик дулкынландыргыч булды. Бүген без беренче балабызны олы тормыш юлына чыгарып җибәрәбез. Шуңа инде бик дулкынланабыз. Безнең өчен инде бик шатлыклы көн, безнең гаилә өчен. Әти-әниләргә барлык сабырлык телисе килә, сәламәтлек телисе килә. Безнең балаларыбыз чын профессионаллар булып, яхшы һөнәрләр үзләштереп, туган җиребезгә кире кайтырлар һәм шунда гомер кичерерләр дип көтеп калабыз. Шараның ахырында барлык укучылар традиция буенча сабыллашу вальсына чыктылар. Озакламый укучыларның күбесе төрле уку йортларына юл тотар. Кемнәрдер бәлки илебез чикләрен сакларга армия хезмәтенә юлалар. Һәр баланың яңа тормыш китабы, бар яңа үзгәрешләр хакындагы язмалар, матур истәлекләр, күңелле хатирәләр белән генә тулылансын иде. Фәридә Гантинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Узган атна күркәм чараларга бай булды. Үсеп килүче буын гына түгел, өлкәннәребез эчендә елда көтеп алынган бәйрәмгә җыелды. Җәйнең ямьле бер көнендә ветераннар сабантуен үткәрү матур гадәткә әйләнде. Кыйшлы ык ял зонасының татар хатасында узган чарага районыбызның төрле авылларыннан шактый өлкәннәр җыелды. Кыйшлы ык буенда сабантуйга килүчеләрне елмаеп каршы алды. Чарадан Фәридә Гайнетдинова репортажы.
Сабан туйга келушилер жигүл атка утырып та автобуска төялеп та, җәяүләп та мәйданга алдылар. Аларны Татар ихатасы йорт алдында Сүммәсләр ветераннар клубының гармончылар ансамбле дәртле көйләре белән каршы алды. Ихатага үткәч кунаклар мичтә пешкән коймак һәм кайнар чәйдән авыз иттеләр. Хәзер бабай булсак та инде менә мин беренче тапкыр шушы үзебезнең Мөслим районындагы өлкәннәр сабан туенда катнашам. Безнең район җирлеге бик матур, шундый гүзәл урыннарда шушыны оештырган кешеләргә бик зур рәхмәтлебез. Шушында җыелган бөтен өлкәннәргә, аларның гаиләләренә, аларга озын гомер, саулык, сәламәтлек телим. Пенсияга чыккандан бери ел сайын катнашам. Һәм мин аңа теге сабан туенда отлар бизәнеп йөрергә яраталар бит. Мин дә шуны бик яратам. Шундый мероприятияларны дип әйтим инде. Мин шундый сөйнеп киләм. Мин монда киләм инде дусларымны күрергә. Туганнар булса, туганнар белән сөйләшәбез. Biz veteranlar saban toyu her yılını bula. Ben özüm de veteranlar ansamblinde yürüyüm, veteranlar klubunda. Her yılını katnaşabız. Bizning mында özümüzün jırşılarımız çıkış yasый. Kelgen kişiler, kelgen konaklar çıkış yasap, şunday motor oyunlar bilen, şunday motor köngüllü baradır. Her yıl sayın, bu yılda bir köngüllü baramına. Бәйрәм шарасы котлауларсыз буламысың. Ветераннар сабан туйда сәламләү, котлау сүзләре белән башланып китте. Бүгенге майдан ул безнең өчен, сезнең өчен. Шуның өчен мин барыгызны да бүгенге ветераннар сабан туенда актив булырга чакырам. Кабаттан район ветераннар советы исеменнән барыгызны да сабан халкыбызның милли байрамы сабан туй белән тәбрик итәм. Сау сәламәт булыгыз. Киләчәктә дә безгә шушылай җыйналырга язсын. Ветераннарга олы хөрмәт белән бәйрәмгә килгән район башлыгы Альберт Хужин да район ветераннарына һәр юнәлештә актив эш башкарганнары өчен рәхмәт сүзләрен җиткерде. Матур яллар теләде. Хөрмәтле ветераннарыбыз, ихластан барлык үземнең исемнән, администрация исеменнән сезгә бик зур рәхмәтемне җиткерәсем килә. Барыгызда сабан туй белән матур бәйрәм булсын. Бергә булыйк, бердәм булыйк. Рәхмәт, исәнлек, саулык барыгызга да. Лайыклы ялдагы металл Саттарова һәм Наил Дәвиновлар үзләре яшәгән күп фатирлы йорт ишек алдын һәм йорт янын матур гөлләр, чәчәкләр белән бизәгәннәр. Аларның бу изге гамәлләрен хөрмәтләп район башлыгы һәм район ветераннар советы рәисе истәлек бүләкләре һәм рәхмәт хатын тапшырдылар. Шулай ук төрле чараларда актив катнашкан район һәм республика күләмендә узган мәдәни һәм спорт чараларында матур җиңүләргә эрешкән Сүммәсләр ветераннар клубы әгъзалары Наил Хамматуллин җитәкчелегендә спорт командасында истәлекле бүләкләр һәм дипломнар белән бүләкләнделәр. Бәйрәм чарасы район мәдәният йорты егет кызларының җырлары белән дәвам итте. Сабан туй төрле кызыклы уеннар һәм бәйгеләр белән үрелеп барды. Кояшлык ял зонасының татар ихатасы бу көнне шат авазлардан, матур җырлардан, гармон тальян моңнарыннан тынып тормады. Фәридә Гайнетдинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Алга таба, Россиядә июнь айының соңгы шимбәсе яшьләр көне буларак билгеләп үтелә. Быел әлеге дата 29 июньгә туры килде. Бу көнне мөслим яшьләре традициягә әйләнгән велойөрышкә җыелдылар. Шунысы сөендерә. Сәламәтлек 5 еллыгы проекты кысаларында үткәрелүче чарада мөслимләр елда актив катнаша. Велойөрышта катнашучылар бу кичне барсы да ике тәгәрмәчле атларында Мөслим йөрәге скверына җыелдылар. Бәйрәм башланганчы күңелләре күтәренке, йөзләрендә шатлык нурлары уйнаучы мөслимләр хезмәттәшләре, дуслары белән күңелле әңгәмә кырдылар, ял иттеләр. Бүген инде без алдынгылар хәрәкәте белән бергәлектә велойөрышкә чыктык. Миңа калса мондый чаралар бик тә кызыклы һәм яшьләр өчен бик тә кирәк. Шуңа без инде җыелып бүген бергәләшеп чыктык. Әни белән килдем, апам белән һәм кунак кызы белән килдем. Кайбер сәпиттә иргә ашый. Һәм бүген инде велопробег булачак. Бик теләп катнашам. Без инде һәр елны үзәк хастаяна коллективы һәр елдагыча шушы велойөрышкә быел да шушылай сөенешеп, шатланышып, җыелышып чыктык. Бу велойөрыштә барыбызга да уңышлар телик. Яшьләр көне уңаена узган велойөрышның тантаналы өлеше дә гимннар белән башланып китте. Чарада катнашучыларны район башлыгы урынбасары Азат Әхмәтҗанов сәламләде. Без горурланабыз үзебезнең яшьләребез белән, чөнки районда нинди генә чара үткәрсәк тә, без инде яшьләрсез бер генә чарада үткәргән юк. Сәнгатьтә булсынмы, спорттамы, ләкин нинди фән бәйгеләрендә булсынмы, без инде яшьләргә таянабыз.
һәм бик зур рәхмәт әйткәләр үзебезнең яшьләргә, яшь гаиләләргә, оешма предприятиедә эшләүче яшьләребезгә. Россиядә дәвам итүче гаилә йылы кысаларында бәйрәмдә катнашучы Айгөл һәм Динар Шәриповлар бу көнне котлаулар һәм истәлек бүләкләре ияләре булдылар. Шәриповлар гаиләсенә район башлыгының рәхмәт хаты һәм кыйммәтле сертификат тапшырылды. Шулай ук Игелек уят хәйрия хәрәкәтенең активистларына район яшьләр белән эшләү һәм спорт бүлегенең рәхмәт хатлары тапшырылды. Яшьләр һәр вакытта хәрәкәттә була тиеш. Инде мискә телесе килә. Гомер буе яшь булып калыгыз. Чөнки яшьләр булган җирдә алга китеш, яшьләр булган җирдә яңалык, һәм инде яшьләр булган җирдә энергия. Безнең өчен энергияны кирәк. Барыгыз да бәйрәмнәр белән. Тантаналы өлеш тамамлангач, велойрышта катнашучылар Мөслим скверыннан урамнар буйлап юлга кузгалдылар. Тиешле юлны узып үзәк мәйданга килгәндә, һәркемнең йөзләре алсуланган, күзләрендә шатлык очкыннары балкый иде. Төрле номинациялар буенча җиңүчеләр билгеләнде. Аларга Мизгел яшьләр үзәгенең грамотасы тапшырылды. Велойрышта катнашкан барлык мөслимләргә Мөслим логотипы төшерелгән бейсболкалар бирелде. Фәридә Ганитдинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Сезнең игътибарыгызга җиткерәсе хәбәрләр шулар иде. Мин Рәмилә Сәләмова сезнең белән сау булышам. Исән-имин булыгыз.